4 яшькә. Дүрт яшькә хәтле балалар җыелып бетсә, без башлыйбыз. Әйдәгез. 1, 2, 3. Әйдә. Ике белән усына. Вакыт бәйлибез. Бөтенесе йөгерде. Әйдәгез, яңа баштан. Без таяк тартышын башлап җибәрәбез. Ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында 18 яшьтән югарырак булган ир-атлар һәм хатын-кызлар. Һәм инде имамнар. Имамнар, мөәззиннәр йөгереше тауга каршы булачак категориясе. Тау кырыена каршы йөгерешкә көтеп калабыз. Дракон кырыена дип әйтәбез. Һәм инде командалар хатын-кызлар арасында. Аркан тарту ярышына көтеп калабыз командаларны. Безгә инде килеп языла башласагыз була. Командагызның исемегезне уйлап табыгыз. Исемен генә әйтегез команданы. 6 кеше бер командада. Хатын-кызлар һәм ир-атлар командасы көтеп калабыз сезне. Кызыл сөлгеле көрәшчегә бер актив. Бер балл. Халиковка. Без шуннан килгән бөтен кешеләрне көтеп торабыз. Бу 300 тагын 100 сум белән. 400 сум olsun. Барлык кешеләрне тауга каршы йөгерергә чакырабыз. Әйдәгез, барыгыз. Актив катнашыгыз. Вакыт. Исәп шулай итеп, исәп безнең 1-0 җиңү яулады Халик Ильяс һәм беренче урында калды. Көрәшеп әле беренче урын алган юк 75 килограммда. Картаеп беткәч буыннан эш белү уңайсыз ул. Шулай да күңел һаман 18-дәге. Файзрахманов Эльмир, 4-нче урын, 4-нче. Ахтямов. Ахтямов Инсаф 2-дә. Һәм беренче урынга лаек булды безнең мөхтәрәм Халиков Ильяс дустыбыз. Тәбрик итәбез, Алла рәхмәт язсын аңа. Безнең заманда уңышлар хөрмәтләп, ямьләп, матур җырларыбызны сөендергән өчен. Һәр барчабыз шулай актив булып калыйк. Әйдәгез бер истәлекле фото. Хатын-кызлар арасында капчык сугышы уенын башлап җибәрәбез. Кемнәр килә, кемнәр килми.